Алдагы котлау сәламебез Майна районы Игнатовка эшчеләр поселогына юллана. Шушы көннәрдә үзенең 60 яшьлек матур юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Али Мунир улы Хамзин каршылаган. Онытылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны бер туган кардәше Марат абый үз гаиләсе белән котларга ашыга. Кадерле кешебез безнең 60 ел элек Николаевка районы Зур Җиргли авылында якты дөньяга аваз сала. Шук һәм Шаян авыл баласы мәктәпне тәмамлап намуслы килеш армия сафларында хезмәт итеп кайта. Дәртле яшьлек мизгелендә яраткан җан юлдашын, кадерле хатынын Мәүлүдә җиңгине очратып, матур гаиләсен кырып җибәрә. Улы мәхәббәт һәм шатлык ишендә 3 батыр улларын үстереп, улы тормыш юлына аяк бастыралар. Бар да булгандыр инде аларның гомер юлларында. Киртәләре дә аз булмагандыр. Әмма Мәүлүдә апаның сабырлыгы, абыебызның зирәк һәм төпле акыллы булуы, шыдам булулары буларны җиңеп чыгарга ярдәм бирде. Абыебыз гомере буе совхозда шофер булып эшләде. Шушы еллар эчендә бар хезмәттәшләренең дә абруй-хөрмәтен казана алды. Абыебыз кебек туган җанлы затлар берәүдә дә юк кебек. Әгәр дә безгә берәр ярдәм кирәксә, җилтерәтеп килеп тә җитә, барысында эшләп, аңлатып та бирә. Хәтта бер дә белмәгән кешегә дә ярдәм кулын суза, аңа ярдәм итә, булыша. Аның кебек улы җанлы, киң күңелле, сабыр, уңган кеше булып булмастыр. Я Раббым бер Аллаһы, калган тормышында да абыебызга һәм аның гаиләсенә саулык, сәламәтлек, иман байлыгы бирсәң иде. Абыебыз әти-әнигә, әби-бабаларга, туган-тумачаларга дуга кылып, михрибанлы, шәфкатьле, илгә һәм кешеләргә файдалы булып яшәсен иде. Аллаһым, син моңа үзеңнең ризалыгыңны насыйп итсәң иде. Әй абыем, шиксез рәхмәт сиңа, якты чырай, җылы сүзеңә, бәхет шаткылары һич сүнмәсен, нур балкысын киләш йөзеңдә. Улы җанлы, изге саф йөрәкле, мәрхәмәтле, газиз кешем син. Энем диеп, төпле киңәш биреп, ярдәм итеп һәрчак яшисең. Ходаема бик тә рәхмәтлемен, абыем, минем терәгем, тормышың тыныч, матур булсын, чын күңелдән сиңа теләгем. Хөрмәтле Али Мунирович, бер туган энегез Марат абый гаиләсе белән юллаган бар теләкләргә дә ихластан кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Şağımdan yaklанып, абыйлы булып үсәргә миңа зур бәхет тиде. Тормыш урамнарында, кышның бураннарында, каянырлы абыем бар, ышанычлы абыем бар дип яшим яннарымда. Гел бергә бердәм булып, матур балачак узып, эшләп үстек, гөрләп үстек, җырлап яшик абыенле булып. Хәл булмасын, туган ара бозылмасын, әти сүзе йөрәктә. Бу сүзләрнең көчен каплап, яшик туганлыкны саклап, антлар бирешмәсәк тә. Тормыш урамнарында, кышның бураннарында, каянырлы абыем бар, ышанычлы абыем бар дип яшим яннарымда. Гел бергә бердәм булып, матур балачак узып, эшләп үстек, гөрләп үстек, җырлап яшик абыенле булып. Кирәктә ярдәмләшерлек, кирәктә киңәшерлек, булсын уртак уйларыбыз,
Yalnız tağlar oturğanğa kadar oturup söyleşirlik. Bik kadirli biz altın şaşlı singeli biz gülleri iyi bizning gümürleri uzun bulsun Attiyaniyle abiyli baxtli aile bizning turmush uğranlarında kışның buranlarında oyanırlı abiyim var şanışlı abiyim var deyip yaşayım yanlarımda gel birge birden bulup matur boğaşa uzat işlep üstek gürlep üstek jırlap yaşayık abiyinli bulup turmush uğranlarında kışның buranlarında oyanırlı abiyim var şanışlı abiyim var deyip yaşayım yanlarımda gel birge birden bulup matur boğaşa uzat işlep üstek gürlep üstek jırlap yaşayık abiyinli bulup işlep üstek gürlep üstek jırlap yaşayık abiyinli bulup